Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Яндука авылында туып үскән батыр ир-ат Алтынбаев Фәнис Фатих улы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Гүзәл, әтисе Фатих, тормыш иптәше Алсу, энесе Марсель, кайнанасы Минҗихан, әбисе Суфия, абысы Айдар гаиләсе белән, апасы Галия гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләбез күгендә 35 ел элек иң якты йолдызыбыз, күңелебез юанышы, йөрәгебез таянышы, олы шатлыгыбыз, нәсел дәвамчыбыз, матур һәм батыр улыбыз Фәнисебез туды. Әле кичә генә мин баламны күкрәгемә кысып, бәхет, тәүфик юраган идем төсле. Ә бүген ул инде миннән еракта, үз гаиләсенең башлыгы булып гомер кичерә. Балам кечкенәдән үк бик йомшак күңелле, сабыр, тыйнак, шул ук вакытта шук һәм шаян малай булып үсте. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында, экономика факультетында белем алды. Уку барышында да ул үзен төрле яктан актив булганын күрсәтте. Иҗат җанлы балабыз, рәсем ясарга, стен газета чыгарырга дисеңме, КВНда уйнаргамы, өстәвенә шигырьләр язаргамы, барысында булдыра иде. Техникумда артта калып, ул югары белем алырга дип, авыл хуҗалыгы институтына укырга кирде. Аны да уңышлы килеш тәмамлап, илебез алдында булган хәрби бурычын йөзебезгә кызыллык китермичә намуслы килеш үтәп кайтты. Кайтуынча, яшь белгечне экономист буларак Бахтиевка авылына юллама буенча эшкә җибәрделәр. Авыл администрациясендә ул үз һөнәре буенча хезмәт юлында башлап җибәрде. Тырыш, булдыклы егетне җибәрәселәре килмәсә дә, яшь кешене барыбер шәһәр матурлыгы тарта диләр. Ул да Ульяновск шәһәренә күчеп китте. Язмыш шулай булгандыр инде. Үз юлында киленебез Алсуны очратып, матур гаиләсендә кырды. Бүгенге көндә инде ике яклап әти-әниләренә алар бәхет китереп матур гомер кичерәләр. Кадерле улыбыз, без синең белән бүген бик горурланабыз. Син акыллы, тәртипле булып үсеп җитеп, бүген дә әти-әни дип ах кылып, безгә игътибарыңны кызганмыйча биреп киләсең. Мөмкинлегең чыккан сайын кунакка да очып кайтасың. Сөеклебез, рәхмәт бар булуыңа. Шын күңелдән сине барыбыз да бергә кушылып, бүгенге юбилеең белән котлыйбыз. 35 яшендә син яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, сөекле ул, кадерле абый, йомшак күңелле кияү дә, кадерле эне дә була алдың. Раббым, синең барасы юлларыңда авырлыклар һич тә очрамасын. Бар хыялларыгыз тормышка ашсын. Эшеңдә җиңеллек һәм уңышлар юлдаш булсын. Без сине бик яратабыз. Улым, багалмам син минем, котлык юбилей белән. Шатлана синең өчен бит ни бар дус, күрше-күлән. Фәнис дигән исемнәрең бигрәк килешеп тора. Шын күңелдән сөенешеп Алсуың табын кыра. Икеңә бер дә, тигез дә юллар алда җәелсен. Гаиләгезнең иң түренә бәхет, шатлыклар керсен. Бездән сиңа ихлас теләк, исәнлек какшамасын. Юлларыңда бер кайчан да кайгылар очрамасын. Ике тапкыр килми бит ул яшьлекнең матур чагы. Насип булсын каршыларга бик күп юбилей тагы. Кадерле Фәнис Фатихович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып
тулган көн кірпіклерде сырамыйша шылланырға тұрған көн елға бір генә киләу біз туған күн шуның белән башка көннән айырылып тұрған көн елга бір генә киләу без туган көн шуның белән башка көннән айырылып тұрған көн Жырлап бейіп ойнап келіп көңіл аша тұрған туған күн дос туғанны жиған жырлап бейіп ойнап келіп көңіл аша тұрған елға бір генә киләу біз туған күн шуның башка көннән айырылып тұрған көн елга бір генә киләу без туган көн шуның белән башка көннән айырылып тұрған көн шуның белән башка көннән айырылып тұрған көн айырылып тұрған көн туған күн